الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أوصيكم عباد الله بتقوى الله وأحثكم على طاعته واستفتيح بالذي هو الخير أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون وقال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليلة القدر خير من ألف شهر ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله المالك العزيز العلام كما قال تبارك وتعالى في كلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون عن أنس رضي الله عنه قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم أي صدقة أفضل قال صدقات في رمضان رواه الترمذي عن أنس يعني Әнәс дигән Аллаһы Тәгалә анардан риза булса сахаба әйтә Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям соралды дигән. То есть у пророка Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям спросили: "Айю садакатин афдал?" Иң хәерле, иң яхшы садака нинди садака ул ди? Какая садака, какая милостыня самый лучший? Каля, әйткән пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, сказал пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, садакатун фи Рамадан. Рамазан аенда бирелгән садака диелгән. То есть садака в течение месяца Рамадан. Раваху Тирмизи. Аллаһы Тәгалә Коръәндә әйткән: "Вакыймус салата ва атуз заката". Бакара сүрәсе 43 аят. Намазларыгызны укыгыз, зәкятләрегезне түләгез. Совершайте намаз, выплачивайте закят, сказал Аллаһу Тәгалә. Мөхтәрәм җәмәгать, тагын бер мәртәбә әйтәм, менә бу елда фитраның күләме кеше башыннан 100 сумнан алып 700 гә, әгәр дә ураза тота алмаса, көн исәбенә 200 сумнан фидия бирә, ә инде зәкят түләү өчен нисабның суммасы 310 мең сум. Һәм зәкят, фитыр кемгә бирелергә тиеш, кайчан бирелергә тиеш? Фитырлар, мөхтәрәм җәмәгать, Рамазан ае эчендә бирелә һәм фитыр сәдакасын биреп калыйк гает намазы укыр алдыннан, шул вакытка хәтле. То есть фитр садака дается нуждающимся в течение месяца Рамадан и надо стараться дать до праздничного намаза. Әгәр үзегез белсәгез, күрсәгез шундый кешене, кулыгыз белән бирсәгез шул кешегә турыдан-туры, ул хәерле була. Коръәндә сигез төрле кешегә әйтелгән садака бир, зәкят бирелә торган кешеләр бу кемнәр? Фәкыйрьләр, мескеннәр, зәкят җыючы махсус кешеләр, муәлләфил кулуб, кеше әле исламга килеп кенә бара торган кешене ислам белән кызыктыру өчен, Колларны азат итү өчен, бурычларын түли алмаучы кешеләргә, Аллаһы Тәгалә юлында йөрүчеләргә, юлда, сәфәрдә акчасыз калган кешеләргә бирелә зәкят, бирелә фитр. Мөхтәрәм җәмәгать, инша Алла, безнең унөченче май көнендә бәйрәм көне була. Бәйрәмне үткәрү тәртибе язып куйдык. Ул инде алты тулырга 20 минутта, инша Алла, хафизларыбыз, Коръән укучыларыбыз Коръән укыячак. Сәгать алтыда вәгазь башлана. Инша Алла, җиденче яртыда гает намазы укыла. Аннары җиде. Куырга бер 20-25 минутларда гарәп телендә хөтбәсе укыла, Коръән укылып, дога кылынып, иншаАллаһ, сәгать җиделәргә гает намазы тәмам була. Бу мөфтиятнең шундый карары дип әйтик инде, шул вакытка куелган. Авыл җирләрендә кояш чыгып, ярты сәгать үткәннән соң укыла гает намазы. Кем авылга кайта икән, анда шулай. То есть, иншаАллаһ, тринадцатого мая будет праздник, иншаАллаһ, Ураза бәйрәм. Программа праздника такова, без двадцати шесть, иншаАллаһ, начнем читать Коръән, шесть часов вагаз, 6:30 будет праздничный намаз, 6:40, 6:35 будет хутба на арабском языке, потом будем читать Коръән, потом будем дога делать, иншаАллаһ. Һәм инде белеп торырга кирәк, безнең уразаның соңгы көне 12 май була, таравих намазы 11 майда тәмам була, иншаАллаһ. بارك الله لنا ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات بفضله ورحمته إنه قريب مجيب الدعوات وهو سميع الدعاء. الحمد لله الحمد لله حمدا شاكرين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه تكريما لصفيه قال عز وجل مخبرا آمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ارحم الخلفاء الراشدين سيدنا أبا بكر عمر عثمان علي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة